нәрсә дип әйтер икән. Менә бар безнең заманча шундый ифтарларыбыз. Анда шулай мода күрсәтәләр, башкасы менә дөньяви чарада нәрсә бар, аны да менә шундый мәҗлестә күрергә мөмкин. Бу ни дәрәҗәдә дөрес? Мондый ифтар кабул булачакмы? Бисмиллаһир-рахманир-рахим. Аллаһ Таала безгә шариғат бүләк итте. Менә шушы кануннар буенча, илаһи кануннар буенча ифтар мәҗлесләрен үткәрсәк, дөрес була. Мәҗлесләрдә халал ризыклар булса, харам гамәлләр күрсәтелмәсә, ул мәҗлесләр саваплы булып тора. Һәм альхамдулилlah бүгенге көндә илләрдә генә түгел, мәчетләрдә, мәдрәсәләрдә генә түгел, кафеларда, рестораннарда ифтарлар үткәрелә. Бу яхшы күренеш. Ләкин без гаиләбезгә, туганнарыбызга да зур игътибар бирергә тиешбез. Тырышырга кирәк илләрдә дә ифтарлар үткәрергә, туганнарны чакырырга. Чөнки Рамазан ае ул бик яхшы форсат, мөмкинлек туганлык мөнәсәбәтләрен сакларга, туганлык җипләрен ныгытырга. Чөнки без ел дәвамында үпкә, нәфрәт хисләре аркасында туганнарыбызны онытырга мөмкин, алар белән аралашмаска мөмкин. Һәм менә шундый изге айда без Аллаһ ризалыгы өчен гафу итеп бер-беребезне ифтар мәҗлесләренә туганнарыбызны чакырыйк. Һәм иншалла Аллаһ Таала безгә бәрәкәт бирәчәк, һәм безнең инде киләсе елларыбыз уңышлы булачак.